Хәерле көн, кадерле тамашачы. Бүген шимбә, димәк, янәдән эфирда йолдызлык мизгелләре тапшыруы. Бүгенге сәяхәттә без Казаннан Азнакайга, Азнакайдан Баулыга, Баулыдан янәдән Казанга әйләнеп кайтачакбыз. Әзерме? Димәк, тарихка юл тотабыз. Минем бөтен тормышым сәхнә. 5 яшьтән җырлыйм. Биим шулай ук кечкенәдән. Мин иҗат кешесе һәм иҗат сүзе белән бәйле бар нәрсәне дә бик яратам. Шулай итеп тасвирлый үзен тапшыруыбызның беренче герое Роман Гимадиев. Роман Гимадиев бер яктан табиблар, икенче яктан хәрби кешеләр гаиләсендә туа. Профессиональ рәвештә йөзү белән шөгыльләнгән малай иҗат адымнарын беренче тапкыр Очарование вокаль ансамблендә башлый. Change with their times, and lately all I've been seeing are people that will open and losing their minds. But it's me that's gone crazy, 'cause I can't understand why. Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре Людмила Борисовна Маркова кечкенә генә малайда зур потенциал күреп алды. Һәм малайның көчен сынап карау өчен республикада иң популяр фестивальләрнең берсенә Созвездие йолдызлыкка алар юл тоттылар. Родился звездный человек, и он не ведал о том, что ему дано прожить недолгий век. Сгорая ярким огнем, вдруг из-под ног земля, и содрогнулся мир, и вот перед толпой созданный кумир. Не разрывая плоть, лишь закипала кровь, и равнодушных нет, ненависть, любовь. Ты лети свободно, ты беги по звездам, луною походкой прямо в небеса. И души коснется музыка вселенной, и ее подхватят наши голоса. Далекой манит и влечет, но как приблизиться к ней, и порой кому-то просто не везет. По тропе ярких огней этот яркий путь так нелегко пройти, если ты любовь не сумел найти. Он человек-звезда, это Божий знак, свет его души разрывает мрак. Ты лети свободно, ты беги по звездам, луною походкой прямо в небеса. И души коснется музыка вселенной, и ее подхватят наши голоса.
Лети свободно, ты беги по звездам, луною походкой прямо в небеса. И души коснется музыка вселенной, ее подхватят наши голоса. Луною походкой прямо в небеса, и души коснется музыка вселенной, ее подхватят наши голоса. Birinchi adımları uğuşlu bulmasa da Roman қолларын түшірмәді. Һәм bir артлы adımlar ясап, ул кинәт пирамида сәхнәсен яулап алды. I wanna recap another pretty time that I found in a grab. But little does she know that I'm a wolf and she goes in cause then I add on the night ready. I love you so, that's what you say. You tell me baby, baby, please don't go away. But when I play, I never say. To every girl that I meet here, this is what I say. Run, run, run away. Before I put my spell on you, you better get away. Cause everything kind of true. You pull little card for another road. Cause I know I'm a running stone. So you better run away, baby. Hey! Are you ready? I don't care what's more. Are you ready? Celebrate music. They can see you can repeat after me. Come on, yo, all of a sudden. I feel like shaking. I feel like moving. I feel like dancing. I feel like dancing. Get it up, my chest bone. My chest bone, now you. My chest bone, you. Woo! Сәләтле егетне күреп алалар да Мәскәүгә укырга чакыралар. Бар яктан да сәләтле Роман Гемадиев ГИТИСның эстрада факультетында актерлык һөнәрен үзләштереп, спектакльләрдә уйный башлый. Хәтта курсташлары белән дә гастрольләргә йөри. Бүген Роман Гемадиев җырларда яза. Әлегә үзем өчен генә дип ялып өстәп тә куя үзе. Тик шуңа карамастан, аны мультфильмнарга композитор буларак көйләр язарга чакыралар. Азнакай төбәге шелтерәп аккан чишмәдәй тавышлы йолдызчыкларга бой. Шуларның берсе Бәхет вокаль ансамбле. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Наилә Сафуан кызы Шәрифуллина ансамбльдә катнашкан һәрбер җырчыны үзе сайлап ала. Шуңа күрә дә төркемдә катнашкан җырчыларның тавышлары бер-берсенә шундый матур итеп туры килә. Mazur bulgan, minüz halağıga küçükçe jiberdi. Minzrat demirmadım, uyli gali. Tepere bir yere gel, dimere iğneler giren. Tepere bir yere gel, dimere iğneler giren.
сәхнәсенә беренче адымны Бәхет вокаль ансамбле 2003 елда ясады. Фестиваль белән танышып, инде 2005 елда ел сайын ансамбль тик җиңүгә генә иреште. Һәрбер җиңү артында әлбәттә катнашчыларның тырышлыгы, җитәкченең булышлыгы һәм репертуарның дөрес сайлавы тора. Ансамбль репертуарында күбесенчә татар халык җырлары. Манзур Музафаров көйенә Роберт Әхмәтҗанов сүзенә язылган «Саумы кояш» җырын без беренче тапкыр Илһам Шакиров башкаруында ишеттек. Ә бүген бу җыр Бәхет вокаль ансамбленең йөзек кашы. Oh,
фестиваля «Созвездие Йолдызлык 2013». Номинации «Вокал», город Азнакаево, вокальный ансамбль «Бэхэт». Победителям вручается кубок, диплом, подарки, медали. А также с сегодняшнего дня в созвездии Большой Медведицы появилась звезда под названием «Вокальный ансамбль «Бэхэт». 2013 елда шушы җырны башкарган өчен «Бәхет» вокаль ансамбле гран-при ясыйлар. Ел сайын тамашачыларны сәхнәдә башкарган чыгышлары белән ансамбль шатландыра һәм алга таба да шатландырыр дигән өметтә калабыз. Чөнки «Бәхет» вокаль ансамблен тыңлау үзе бер бәхет. Азнакайдан, кадерле дуслар, юлны Баулыга тотабыз. Чөнки безнең тапшыруыбызның герое нәкъ шул шәһәрдә туып үсте. Таныш булыгыз, Екатерина Ипполитова. Желтый страусенок бегать любил, он уже с пеленок, но иногда случалась с ним беда, так что душа катилась в пятки. Но иногда случалась с ним беда, так что душа катилась в пятки. Желтый страусенок, пи-пи-пи-пи-пи. Желтый страусенок, смотри, не упади. Желтый страусенок, пи-пи-пи-пи-пи. Желтый страусенок, смотри, не упади. Много друзей у страусенка было, словно бегемот и рыжая горилла. Если беда к нему придет с утра, голову в песок, и все в порядке. Если беда к нему придет с утра, голову в песок, и все в порядке. Желтый страусенок, ты беги, беги. Желтый страусенок, смотри, не упади. Желтый страусенок, ты беги, беги. Желтый страусенок, смотри, не упади. Созвездие Йолдызлык фестивалендә мин 2003 елдан катнашам. Ләкин беренче җиңүгә 2004 елда гына ирештем. 3нче орын алдым һәм пирамидада чыгыш ясадым. Шул вакытта мине беренче тапкыр Крымга чакырдылар. Мин бик кичкенә булды. 2005 елда беренче орын алгач һәм үскәч мине тагын Крымга чакырдылар. Тумышым белән мин Баулыда. Хәзерге вакытта мин Казанда яшим. Үзем Аухадиев исемендәге Казан музыка колледжында укып чыктым. Хәзер Москвада, ГИТИСта Россиянең халык артисты Надежда Бабкина курсында укыйм. Красно солнышко, руки теплые в росе, и Россия, как Аленушка, предстает во всей красе. У нее коса пшеничная, родниковые глаза, и поля
Беренче укытучым ул минем әнием. Музыка мәктәбенә кергәч, җырларга Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Валиев Рикат Абдулович өйрәтә башлады. Мин «Созвездие йолдызлык» фестивалендә бик рәхмәтле. Чөнки бу фестиваль балаларның хыялларын чынга ашыра һәм зур сәхнәгә юл ача. Катнашырга теләгән балаларга мин уңышлар телим һәм бер кайчан да курыкмаска. Бүгенгә сәяхәтебез тәмам. Алга таба безне әле тагын да яктырак мизгелләр көтә. Шуңа күрә без сезнең белән саубуллашмыйбыз. Тик киләсе очрашуларга дип әйтеп калабыз.